Хәйерле кич. Әтнә районының Тукай хуҗалыгындагы терлекләрдә бруцеллез авыруы табылды. Соңгы 30 елда ишетелмәгән нинди авыру соң ул? Терлекләргә һәм кешеләргә ничек яный? Экспертларыбыз белән шул хакта сөйләшик. Исәнмесез, кадерле кунаклар? Хәйерле кич. Менә соңгы вазгыятны белик әле беренче чиратта инде ул Тукай хуҗалыгында һәм гомумән Әтнә буенча вазгыят нинди бүген? Бу бруцеллез буенча кыска гына әйтеп китәргә кирәк инде. Бруцеллез ул бруцелла инфекцион авырту дип әйтәбез инде, ягышлы авырту бу. Бу чир эремәгезле терлекләргә, атларга, дуңгызларга, сарык кәҗәләргә, этләргә иярә. Шул вакытта бруцеллез чире белән кешедә авырта. Biz бит инде әйтәбез менә бруцеллез, күбесе әйтә инде бруцеллез турында соңгы елларда ишеткәнебез юк иде, бу онытылган авырту дип. Бу вазгыят менә булайрак тора. Рәсәй буенча 43 регион бу чирдән хаза күрде. Быел гына да 279 очрак теркәлде. Бу 1886 елда Англия галиме микробиолог Брюс бу теркәгән чир җир шарында бик каты таралган чирләрнең берсе. Димәк, без генә ишетмәгәч тә, без генә белмәгәч тә. Безнең менә әйткәнемчә, бу бруцеллез авыртуы белән сарыклар да авырта. Безгә бигрәк тә һәр елны була бит инде Корбан бәйрәме. Бу вакытта сарыклар белән бу чир керергә мөмкин. Но монда мәсьәлә булайрак тора инде. Без бит инде журналистлар белән һәр елны очрашып Корбан бәйрәме алдыннан сөйләшәбез. Мондый чирләр янауы турында әйтәбез. Шуңа күрә безнең бу очрашуыбыз, бу теге средства массовой информации сезнең безгә булышуыгызның билгесе булып тора. Әгәр бигрәк тә Кавказ, Астрахань якларыннан элек бик күп сарыклар кертә торган булсалар, соңгы елларда безнең күрше Чувашия республикасыннан гына сарыклар керә. Безнең бу нигә булай? Чөнки шул вакытта бруцеллез чире турында әйттем инде, сарыклар авырта. Әле яшур дигән, оспа, овец дигән чирләрдә бар бит. Шул чирләр кермәсен өчен без бу турыда сөйләшеп торабыз. Бруцеллез чире менә 30 еллап инде республикада булганы юк. 60-70 елларда республикада бу чир бик ат таралган булган. Вазгыят хәзер ничек соң менә бу Әтнәдәге менә бу хуҗалык сыерлары дип әйтик инде, алар ни хәлдә, алар нәрсә көтә, алар изоляцияләнгәнме? Әтнә хуҗалыгы буенча монда бит инде белгәнегезчә 5000-дән артык мал бар. Безнең бруцеллез буенча авыл хуҗалыгы Рәсәйнең язган 533 приказы бар. Анда бөтен таләпләр язылган. Менә бу приказ буенча бу хуҗалыкка, Тукай хуҗалыгына хәзер карантин салынган. Монда бөтен маллар да изоляциядә. Монда таләпләр буенча бу хуҗалыктан мал ит комбинатына гына китергә мөмкин. Сөтне сатырга ярамый, сөт туктатылды. Монда әйткәндә бер вакыт теге реагирующий на бруцеллез дип әйтәбез бит инде, ортулары авырта торганнар дип әйтик инде. Алары теге Дагестанга китә дигән сүз чыккан иде. Ул алай түгел. Бүгенге секендә бу оешманың җитәкчеләре хәзер теге специализированный мясокомбинат дип әйтәбез инде, шундый урынны эзли. Нигә бу шулай? Монда таләпләрдә язылган, бу мясокомбинатта кешеләрнең бруцеллезгә каршы вакцинация эшләнгән булуы кирәк. Менә шундый мясокомбинатны эзлиләр бүгенге секендә. Безгә, безнең терлекләргә, я булмаса да шул хуҗалыкларда эшли торган кешеләргә ни өчен вакцина ясалмаган иде? Аның кирәге юк идеме? Ни өчен менә шулай килеп чыкты соң әле бу? Бүгенгә кадәр менә бу авыру килеп чыкканчы, бруцеллез бу хуҗалыкта безнең республика булга полсын саналай. Чөнки аның кирәге юк иде. Biz bu авыруга каршы менә профилактик чаралар күп үткәрәбез бит инде. Аннан соң менә сезнең ярдәм белән, аннан соң күп җирдә менә әйтеп үткәнчә, минем коллега әйтеп үткәнчә инде Корбан бәйрәмнәре алыннан
һәр вакытта даими, һәр вакытта без һәрбер кешегә бирек тә бу безнең шәхси аерым хуҗалыкларга карата әйтелә иде. Шуңа күрә монда авыру булмагач вакцинасының кирәге юк. Бу бердән, икенчедән, әгәр без вакцинация ясасак, маларга безнең 635 маддә буенча, регионализация буенча, Республика Татарстан, безнең республикадан безнең бит инде алдынгы 3-нче, 4-нче урынны алып тора Россия буенча, чидиштыру буенча һәм эремегезләтерлек. Беренче урында. Беренче урында менә шуның буенча да без сөт сатканда да сөт продукцияләрне чит регионнарга гына түгел, экспортка чыгару безгә тыелачак. Әгәр вакцинация ясасак, бу беренче малларга. Менә бу вазгыятьтән ясалачакмысың? Без пока әйтәлмәйбез, чөнки безгә ул файдага булмаячак. Безнең республика күп кенә фермерларыбызда, менә бу юридик лицаларда инде, хуҗалыкларда, агрофирмаларда күп югалту кичергән. Шәхси хуҗалык үзенең бердән-бер сыйрына үз теләге белән ясый аламы? Һәм бармы ул вакцина? Без аны ясый ала, ясарга мөмкин, без рөхсәт итмибез. Әгәр шәхси хуҗалыкта да без вакцинация ясасак, безнең статус төшеп китә. Моны бүгенге көндә, менә бу соңгы Тукай хуҗалыгында бер юлы чыкканга күрә, безнең республика бүгенге көндә бу авыру буенча благополучный санала. Гомумән, менә әтнә буенча хәзер кемнәрне тикшерделәр, башка хуҗалыклар һәм шул исәптән шәхси хуҗалыкларда тикшерү эше алып барыламы? Бу безнең бу сорауга мин җавап биреп китим әле. Бу хуҗалыкта, Тукай хуҗалыгында эшләүчеләр бар бит инде. Аларның бөтенесенең дә үзләренең шәхси хуҗалыкларында маллар бар, ул маллар тикшерелде. Теге отрицательный күрсәтә инде, Аллага шөкер, бруцеллез чыкмады. Ondan соң Әтнә районында менә иште беләсез инде, шахтер хуҗалыгы бар, дусым, күп кенә хуҗалыклардан малларының кануннары тикшерелде, әле не отрицательный күрсәтә. Бу Әтнә районы буенча да таралмаган дигән сүз. Вакыт узгач бәлки ул күрсәтеләчәкме, юкмы? Бу вакыт узгач инкубация периоды бармы? Инкубация периоды малларда 2 атнадан 4 атнага кадәр, ну 1 ай дип әйтегенде. Бу вакыт үтте, бугай ялгышмаса, әйме? Ул вакыт үтте, менә каннары тикшерелде, менә бигрәк тә якын кая теге шундый зур хуҗалыкларның берсе шахтер хуҗалыгы, анда 5000-нән артык мал бар, анда тулысы белән ул хуҗалыкның маллары тикшерелде, бруцеллез, Аллага шөкер, әйткәнемчә чыкмады. Тагын бер шикне таратыйк әле. Монда инде кат-кат шул теманы күтәрмәкче булабыз. Сөт дибез, ит дибез. Ахыр шиктә бу сөтне эшергә ярамыймы? Итне комбинатка озатырга ярый дидегез. Рифат әфәнде, сез нәрсә диярсез? Беренче мин әйтер идем, иң начар әйбер паника, ажиотаж. Менә мин интернетта инде чыратам, кайбер бик акыллы башлар, граничный шизофрения дип әйтик. Кибетләрдә süt ала күрмәгез, анда бруцеллез чыккан дип язалар. Ул бөтенләй сыя торган әйбер түгел. Монда бик аккуратны булырга кирәк. Инде ситуация барлыктан күпкә югары күтәрелде массак белән информация чаралары белән. Монда әйберләр алар бөтенләй прессада чыгарга тиеш түгел дип саныйм. Ул белгечләр эше. Республикага хәзер моның белән бик күп зыян китерелде. Менә публикациялар белән ажиотаж, анда шулай икән, әле сез әйттегез, ишетелмәгән дип, нинди ишетелмәгән? Служба өчен ул көн саен ишетелгән әйбер. Ул күз һәр вакыт тикшерелеп тора торган әйбер. Менә әйтеп китте бит инде. Кыргыш өлкәдә ул гадәти әйбер. Хәзер әйтеп бетерим. Гадәти әйбер. Монда күбрәк хуҗалык торды. Күпмедер безнең республикада торды. Ләкин монда ишетелмәгән, күз күрмәгән әллә нәрсә юк. Бу күп үз вакытында
Әле безнең медицина күпкә мөмкинлекләре азрак булган вакытта ул масса авыруларның берсе иде. Туберкулез, бруцеллез, әле әйтергә кирәк, хирургия кафедрасын хәзергә кадәр воспаление темасында таблицасында сез аны хәтерлисез, бруцеллез, туберкулез дип язылган. Алар анда булырга тиеш түгел бөтенләй. Алар дәваламый. Ул менә беленүгә алар юкка чыгарылырга тиеш. Аннары әйтер идем, термообработкада бүтін тирәйберләр үлә. Демәк, сөт тә ярый, ит тә ярый. Ярый, ләкин ул эшкәртелгән булырга тиеш. Пастеризованный сөт эчәргә ярый. Анда инде сүз булды, положительный реагирующий больной түгел. Тушенкага китә дип, чөнки температурада бүтін әйбердә пеше үлә. Менә мин үз вакытында спид диделәр. Нинди ажиотаж, үзегез беләсез, спидның вирусы 50 градуста үлә. Мине исеп китте. Димәк, безнең больницаларда бөтенләй кайнатмаганнар. 50 градуска кадәр дә кайнатмаганнар. Анда әгәр дә ул спид килеп чыккан икән ул больницада, менә шуны тикшерергә кирәк. Ни өчен кайнатылмаган, ни өчен эшләнмәгән? Табиблар юк, җавап бирә алмыйбыз. Мәйтәм, табиблар юк, шуңа күрә җавап бирә алмыйбыз. Бәлки ул ВИЧ булгандыр, монда бераз бәлки чакырырга да кирәк булгандыр. Монда чөнки иң зур куркыныч ул кешеләргә ягу. Менә кешеләргә зыяны турында без рекламадан сөйләшәбез. Камил әфәнде, сезнең дә җавабыгыз бардыр, чөнки журналистларны да берникадәр гаепләделәр. Сезнең җавапны без рекламадан соң белербез. Соңгы вакытта җәмгыятьчелектә зур ажиотаж, курку, шөһбә уяткан бруцеллез авыруы турында сөйләшкәндә, менә журналистларның бакчасына Рифат әфәндедән килеп төште бер зур гына таш. Аның фикере буенча, бу авыру турында сөйләмәскә кирәк иде. Бәлки журналистлар кабарту аркасында гына халык хәзер куркуга калды. Никадәр дөрес бу факт. Менә Камил әфәнде, сез ничек уйлыйсыз, халык белергә тиешме мондый авырулар турында? Кешеләр аша аңлату эшләре алып бару кирәк ул. Ни өчен дигәндә, сораулар бик күп була. Белмәгән кешеләр, белгәне дә интернет шелтәрендә дә әллә нинди фикерләр була. Һәм менә белгән нәкъ менә бүгенге белгечләр кебек белгечләр аша аңлатып тору халыкка кирәк. Ни өчен дигәндә, бу бит инде әйтеп үттек, менә ул Англиядә 1800 ничәнче елларда аның теге Брюссель дигән не галим ниткән инде аны чыгар ниткән шул еллардан бирле дәвам итә. Ул бар инде ул нидә. Безнең Россиядә дә бар, ул бүгенге көндә дә бар. Менә мәсәлән Краснодар, Кавказ республикаларында әледән-әле чирап тора. Безнең республикада 1995 елда соңгысы, шуннан соң 35 ел дәвамында бер нинди не булмагач, без бераз тынычланганбыз күрәсең бу мәсьәләдә. Кызганычка каршы мин кемнедер гаепләп әйтәсем килми. Ул бит инде әйтәләр терлекне читтән керткән терлекләр аша ярып кайткан дигән фикердә бар әйме. Әгәр дә ул читтән керә ала икән, димәк безнең кайбер органнар, тикшерү органнары мәсәлән тегене җитәрлек дәрәҗәдә җаваплы эшләмәгән булып чыга. Мин менә нидә Әтнә районының гаҗәпләнеп калдым. Иң алдынгы хуҗалыкларның берсе Тукай агрофермасында менә шундый хәл килеп чыгуына, чөнки монда чыннан да үз эшләрен белеп эшләүче, анда белгечләр, анда кем әйткәнди, ел дәвамында 22 мең тонна сөт җитештерә торган хуҗалык бит бу. Бу бик зур зыян. Безнең инде республика андый гына ниләрне кичерде. 2017 елда Лаеш теге нинде кошчылык фабрикасында һәм башка анда да 550 мең баш тавыклар, миллионлаган йомырканы кем әйткәнди нигә юкка чыгарырга туры килде. Монда да 5,5 мең, аның әле бит яртысыннан артыгы савым сыерлары, алар менә шулай юкка чыгарылырга тиеш. Бу бит инде ниндидер комплексларның ниндидер авырткан ягымы бу йыгышлы авырулар?
менә бу зур комплексларны инде авырткан җиреме бу? Авырткан ягы димәс. Чөнки анда терлек саны күп, шуңа күрә тиз бер-берсенә анда тизрәк тарала инде ул. Ул бит мәсәлән теге шәхси хуҗалыкларга андый куркыныч янамый. Менә бергә тупланган көтүгә чыкмаган очрак. Зур бизнес, зур риск, гафу итегез. Фирмаларда ул андый куркыныч тизрәк тарала. Чөнки Брюссель дигән белгечләр әйтүенчә, аның теге берсе авырса, әкренләп башкаларга күчә һәм 60%-ка якыны терлекләрнең шул авыру, шул йогышлы авыру ярыга мөмкин. Һәм кешеләргә дә күчәргә мөмкин. Аның Брюссельнең менә белгечләр әйткәнчә, аның 10-дән артык төре бар. Аның кешеләргә югатырганы бар, юкмытырганы бар. Зыяны турында сөйләшеп алыйк әле. Менә без рекламага китер алдыннан да моны искәрткән идек. Кешегә нинди зыяны бар? Аңлавымча, ул терлектән терлеккә һәм терлектән кешегә ияргә мөмкин. Әмма кешедән кешегә иярми дип беләм. Бу авыру хайваннан хайванга күчә. Хайван менә групп риски дибез дип инде. Бу инде хайван арасында беренче групп рискка керә. Мал табибы, табиблары, ырыкландыруда, ассимиляторларга да, анашын инде сыйыр саучылар, анасын мал ашатучылар, скутникларга, терликчеләргә, терлек арасында аларны тәрбияли, тиресен җыя, сава һәм алар беренче чиратта әгәр сакланмасалар, бу инде саклану чаралары да кирәк бит әле. Ничек итеп йыгасың, ничек сакланырга кирәк? Монда алиментарный юл белән дә йыга ул. Аның сөт белән иң беренче, сөт сауганда кешегә йыгарга мөмкин. Юк, сөт сауганда ул нәрсә? Борын ашамы, авыз ашамы, кул ашамы? Ул бит инде микроб эләгергә может. Аяк киеме белән дә, эш киеме, әгәр дезинфекцияман кулы, азык белән, пычрак кулы белән авызына капты, пожалуйста. Микроны биргән идем бер табибка, тапшыруга килер алдыннан. Менә шушы Брюссельне дәвалый торган табибка ул әйтте, менә кешеләргә андый йогышлы авыру ияргән очракта хәлсезлек башлана. Кешенең кем әйткәндә башы авырта башлый, кеше үзен бөтенләй башкача тоя башлый. Менә шуннан соң гына теге киләләр бит инде врачка. Инкубация чоры дибез бит инде ул 2 атнадан 6 көннән дип әйтәләр инде 2 айга кадәр дәвам итә. Менә шул чорда кеше үзенең теге хәлен аңлый бит инде. Ул гади грипп белән бутылар ди врачлар үзләре әйтә. Гади грипп белән бутый. Кеше ярар грипп үтәр әле дип. Кызганычка каршы әгәр дә шундый электергәнсең икән инде ул үтми. Анда инде врачсыз дәвалаусыз булмый. Шуңа күрә монда беренче чиратта врачлар белән киңәшергә кирәк. Кешегә никадәр куркыныч соң бу? Бу ахыр чиктә кешене нәрсәгә китерергә мөмкин кешенең сәламәтлеге? Кеше бу ахыр чиктә китерә инвалид булырга мөмкин. Гарип кала. Гарип булырга мөмкин диде врач. Сызлый торган була. Аннан соң бу ничек әйтик, острый бар форма. Моны тиз арада әгәр беренче табибка мөрәҗәгать итсә кеше, аның менә дәвалау юллары бар. Һәм эшсез дәваларга булаймы? Кешенең сәламәтлегенә. Әмма ләкин һәрбер кеше безнең бу әйтеп биттек бит инде, менә безнең бу сорау күп регионнарда бу беренче генә тапкыр түгел, бу күп еллар безнең республикага шушы 35 ел элек булган авыру, шуңа күрә без аны еш сөйләмәдек. Әмма ләкин аны без искәртеп тордык. Бу бердән кешедән кешегә юкмый. Менә моны онытмаска кирәк. Аннан соң юкканда бердә дә һәр вакытта температура күтәрелә анда күрсәткән. Аннан тагын бер бик аның сәйр ние бар, әйтеп үтәсе килә төп нәрсәдән. Әйбәткә чаклы төшкә кадәр кеше әйбәт итеп эшләп йөри. Менә әгәр хронический форма күчсә, кичкә табан төнгә аның температурасы күтәрелә мөмкин. Төнгә вакытларда төшкә табан аяклары, куллары сызлый. Менә яшь кешеләр әгәр иләнешкән булган булсалар, аларның балага узган вакытта да хатын-кызның баласын сала тора, баланы салдыра. Менә шушы. Без инде бу темага шунда куркыныч яктан сөйли алабыз, име? Ләкин менә Камил әфәндегә карадым да мин, Рифат әфәнденең сүзен искә төшердем. Килешәсезме сез түбәндәге сүзләр белән? Бүгенге көндә менә бу бруцеллез авыруның
халык куркуы, шөһбәгә калуы, күпчелек очракта компетент булмаган журналистларның менә бу мәгълүматны таратуында бармы элемтә дип әйтик инде. Ул һәр өлкәдә була инде. Ул журналистлар әгәр дә белмичәрәк язалар икән, ул чыннан да тискәре тәэсир итәргә мөмкин. Тагын бер кат кисәтеп үтәм, журналистлар алар белгечләрнең фикерен җиткергә тиеш бу очракта, фикерен. Әмма ләкин үзләреннән нәрсәдер уйлап табарга тиеш түгелләр. Интернет челтәрендә кызганычка каршы анда барда журналист, алар барысы да үз фикерләрен әйтәләр, һәм күбесе аның дөреслеккә туры килми. Алар киңәшеп тормый белгечләр белән. Алар сөйләшеп тормый, хуҗалыкка барып карамыйлар. Алайда барыбер менә курку хисе бар, минем үземә дә менә ит кирәк, мәсәлән, нимә? Хәзер мин ярминкәлегә барганда, я булмаса да базарга, кибеткә барганда, бәлки миңа этне итен алмаскадыр. Sizin kontroldəmi ol? Ничегрәк менә безгә курыкмаска яр, мәсәлән, шулык сөтне алабыз икән, аны курыкмыйча эшергә буламы? Туңдыргычтан алып. Менә бу мәсьәләдә мин әйтеп китәм, кешеләрне дә тынычландырырга кирәк бу журналистлар мәсьәләсендә. Мин журналистларны гаепләмәс идем, мәгълүмат, тем более бүгенге заманда ул таралырга тиеш. Белгечләрнең анда мнениесе булырга тиеш, килешәм. Продукция буенча бер генә дә курыкмаска кирәк. Менә сез ярминкәләр турында әйтеп киттегез бит инде. Безнең ветеринар хезмәткәрләр продукцияны районда тикшереп җибәрәләр. Аннары монда килгәннән соң әле Казанда тикшерәләр продукцияны. Этнәдән мол башка төрле продукциямы бу продукцияны куллану буенча курыкмаска кирәк. Ул продукция тикшерелгән. Без бит инде әйттек, Тукай район, Тукай хуҗалыгында шундый хаза килеп чыкты. Монда полностью бүгенгесе көндә малы да, сөте дә изоляциядә, моннан бер кайда сөттә, иттә бер кайда киткән. Әмма моңа кадәр киткән бит инде ул. Монарга кадәр ул бит әле аның менә инкубационный период дип әйттек. Безнең ветеринар хезмәткәрләр елына 2 мәртәбә бруцеллез авыртуына каршы тикшереп торалар. Монарга кадәр тикшергәндә бит ул чыкмады. Ул әле кергән генә, ул не. Вакытында туктата алганнар, вакытында белеп алганнар. Бу чир вакытында беренче бит инде не күрсәтмә дип әйтәбез. Сыер бозавын ташлый. 18 ноябрьдә бу хуҗалыкның җитәкчесе безнең ветеринар хезмәткәрләргә мөрәҗәгать итте, лабораторияда тикшердек, бу бруцеллез чире табылды. Безгә башка әйбер турында сөйләшергә кирәк. Безнең бит инде менә моның белән генә бетми. Бу без монара кадәр кыш гриппы буенча, африканский чума буенча эшләп килдек. Без чирне бу хуҗалыкны купировать итәбез. Республикага моның таралмау кирәк. Безгә әзрәк сөйләшеп алырга кирәк. Менә әйтеп киттем бит инде, Кыргыз регион бруцеллез чиреннән хаза күрде дип. Менә бу чирне тагын да тормыш дәвам итә. Республикага бу чирне кертмәү турында сөйләшергә кирәк. Моның монда яңалык бер генә дә юк. Малны шәхси хуҗалыкмы, зур хуҗалыклар малны алып кайта икән, аның рөхсәте булырга тиеш. Аны безнең идарә бирә. Аннары элек-электән ул шулай булды. Ветеринар белешмәсе булырга тиеш. Анда бөтен шул вакытта бруцеллезга тикшерелгән, кайсы вакытта тикшерелгән, алар анда күрсәтелә. Шәхси хуҗалыклар бит инде малны алмыйча тормый. Бигрәк тә менә мондай куркыныч янаган вакытта рөхсәт кагазларын карарга, ветеринар белешмәдән башка алмаска кирәк. Без азмы күпме Termin degani men belishmez çit ülkeden algan vaqtda mana aytib o'tdik bit ali mening kollega aytdi Kırgız regionida eng birinchi bizga murojaat etdilar Rossiyadagi kuzatchiligine. Biz anda marşrutni aldanuk bilamiz. Qaysi regionda mana bu avrulardan tugul boshqa avrularda bizning onlar bik kübünde avrular. Ol avrulardan Çistamol region ili yokmu? Qaytkan bir malını koyalar karantinga. Karantin ütmeyse, karantinga koyulgan o sarık mı, bir baş mı, iki baş mı, 10 baş mı, at mı, sıyır cinesi bigrekte indi, itke tutalar mı, süt nesil için tutalar mı, her birisi karantin aşağı üterge deyiş. Karantin da mene bu kanını alıp, bir sürüzga da şul isepten tekşirile, tuberkulozga da hem başka vaksinasıyla, прививкалар sala, her birisi mene şundan sonra ul hayvanını
аны инде тотарга була киләчәктә. Бик зур рәхмәт. Һәр вакыттагыча вакыт җитеп бетмәде, әмма тамашачылар да берникадәр тынычлангандыр. Инде кибеттән итне дә, сөтен дә алып ашарга, эшергә ярый. Иң мөһиме менә бу вазгыять, иң курыкканы дип әйтик инде, алга таба менә бу итнең һәм сөтнең бәясен арттыруга гына китермәсен. Халык күбрәк шул турыда уйлыйдыр. Бик зур рәхмәт килгәнегез һәм фикерләрегез белән уртаклашканыгыз өчен. Рәхмәт.